Сәлем баршагызга да хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Бүген без янәдән Яшьләр сараенда һәм бик көчле шәхес, талантлы, уникаль, сенсацион, кабатланмас, үзенчәлекле җырчыда кунакта. Ул сез яраткан, без яраткан, сез хөрмәт иткән, әлбәттә, ике республиканың атказанмаган артисты Илсия Бадретдинова. Дуслар, без инде сәяхәтне сәхнәдән башладык. Концерт башланырга әле бераз гына вакыт бар. Шуңа инде без сезнең белән бергәләп без сәяхәтне дәвам итәбез. Менә күрәсезме әле, дуслар? Минем күргәнем булды Ришат Тухфатуллинда ап-ак төстәге микрофон. Ә менә бүген мин үз кулларым белән Илсия Бадретдинованың шундый матур ташлар белән бизәлгән микрофон тотып торам. Ул менә шунда инде безнең сәхнәнең үзәгенә басып җырлаячак. Монда аңа шундый матур җилләр исеп, аның чәчләрен шулай матур иттереп өскә күтәреп, гомумән алганда, русчарак әйтсәм, дуслар, космическая женщина. Бүген бик тә чынлап та бөтен халык яраткан, бөтен халык шаккаткан, үзенең туры сүзлелеге, үзенең аек фикерләре, үткен фәһеме белән күпләрне сокландырган үзенчәлекле шәхеснең концертында без, дуслар, без аны сагынып көттек. Әйтергә кирәк, сер итеп кенә тапшыруы инде 2 ел элек Илсия Бадретдиновага тапшыру эшләгән иде. YouTube каналында да бу тапшыру урнаштырылган, бик күп караулар җыйды. Безнең бу тапшыруыбыз әлегесе вакытта сер итеп кенә тапшыру тарихында Илсия Бадретдиновага багышланган тапшыру беренче урында, дуслар. Һәм бүген дә без аның белән әлбәттә татлы әңгәмә корып, аны бүген күңелендә нинди хисләр, нинди мәсьәләләр борчый, нәрсәләр җиткерәсе килә аның, әлбәттә сезгә яраткан тамашачыларны барсын да белеп китербез, дуслар. Ә менә нәкъ үзе чыгып килә сәхнәгә, каршылый Илсия Бадретдинова. Хәерле кичләр. Комачауладыммы, юкмы? Юк, син безгә беркайчан да комачауламыйсың, Илсия. Алгыш кына чыкканым. Хәерле тәүлек вакытлары һәммә барчагызга да. Менә без синең микрофоныңны тотып карадык, Илсия, сүзне шунардан башлыйм инде сәхнәдә басып торгач. Бүген быелмы бу микрофон яңарды? Бу яңайы. Аңынчы башка микрофон алган мен сезон башында. Анасын кисәк кенә килеп чыкты да, бысы алыштырдым һәм менә булай ташлар белән ясарга бирде миннән нарса. Уже махсус. Бу теге эксклюзив, мондай микрофоннар сатылмый, бу махсус минем өчен дип ясалган микрофон. Бу бит инде ташлар белән бизәгәч, Илсия, моның хакы да бардыр. Ничә сум инде бу? Ай, шундый сорап бирмиләр инде. Менә бит халыкка аны шунсы кызык. Юк инде. Но бар инде, бар. Шактый. Аның хакы зур. Ләкин ул миңа бик кирәк. Менә үземдә әле шул хәтле матур хисләр кичерәм күңелемнән. Менә шушындый көчле, үзенчәлекле шәхес белән янәшә басып торудан хәлләрең ничек, сәламәтлекләрең ничек? Инде бөтенебез дә беләбез, сәламәтлек шак кына какшап китте, әмма дә аңа карамастан 3 көн тулы зал. Быел Уфа концертлары шулайрак булды. Без бит Себердән кайтып киләбез. Без чыгып киттек инде 3нче атна гастрольдә. Бүген менә Уфаның 2нче көне, иртәгә 3нче көне. Без кайттык, Себерләрне йөреп кайттык Башкортстанга, берничә район эшләгәннән соң Уфада тукталдык. Себердә ширли башлаган инде дөресен генә әйткәндә, чөнки анда шәһәр белән шәһәр арасы теге 600 километр, әз генә давление да бардыр инде, акклиматизация да бардыр, аңлата алмыйм. Но аннан соң бөтен дөнья ширләп бетте, нәрсә әйтәм, мин тирестә үскән гөмбәш толы, миндә ширләргә тиеш бит инде. Бөтен нормаль кешеләр ширлиләр. Дидем дә, шаярдым, Роза. Икенче көнне йокыдан торсам, температура все китте шуннан. Аннан соң мин үз башыма барып, бу теге төмәндәге горячий источникка кирип чыктым, бөтенесе белән бер рәттән дә и булды. И монда кайтканнан соң ул Миякә концертларында бик куркыныч булды. Системалар куялар да чыгарып җибәрәләр, крем дә, дару ишәм дә. И Уфаның беренче концерты да шулай бик куркыныч кына үтте. Крымда врачлар басып тордылар инде монда гримеркада. Но буларны инде халыкка хәзер әйтмәсәк тә яраган булыр иде, дөресен генә әйткәндә. Миңа бик күп язалар теге Илсия апа, нигә концертларыңны отменять итмисең, ширләгән үстенә. Бу бит Уфа концерты, алай гына да түгел. Монда
Күпме кешенең хезмәте кергән әйме, ул Уфа тамашачы, монда 1000 кеше утыра залда. Әллә нинди нюансларын шишеп минем концертка килгәннәрдер, мин аны көләм инде, мин әйтәм, кемдер атна буена ире белән талашкандыр, әйме концертка җибәрсен өчен, кемдер кирәксә дә кирәкмәсә дә кайнанасы белән дуслашырга мәҗбүр булгандыр, балаларын алып калсын өчен, әйме, һәм башкасы, и монда Илсия Бәдретдинова ширләгән. Кемгә кызык инде ул? Әйме, юк, ширләргә хак юк. Дидек тә, Бүтән көчне җыеп сәхнәгә чыктык. Бүген әйбәт, нормально. Монда эштән, монда үземнекен алдым мин, нормально. Бүген бит әле аның датасына да игътибар иткән булсагыз, Илсия, бүген бит әле 02-02-20, әйе. Беләсезме, бүген шундый астрологлар, психотерапевтлар бүген шундый киңәш бирәләр. Кәмендә 100 теләк язарга кирәк бүген. Әйме? Әйе. Өлгермим бит. Кичтән концерттан соң тиз генә. Мин дә ул теләк. Сез мине яңа елда күрсәгез, салфеткага, ручка белән язып, шулай өйрәтәләр безне. Аннан соң шулай шырпы белән кабызасың да, шампанскийга саласың да, и шуны шампанский белән бергә эчәсең дип. Теләкләрне язып утырам салфеткага. Малай чыкты да көлә, әни тончыгасың бит, моны хәтлек черновик ашасаң дип, моны хәтлек итмәйләр. Хыяллар зурдан. Гомумән хыялланырга яратасың. Мин вообще бик хыялы. Теләк Теләк әйтәсең, әйме кырыдан теге, сез бик көчле хатын дип, роза беләсең ич инде мине, хыялый. Хыялый бүҗәк. Көчле сиңа бар. бик тә ничек күңелле. Шул хәтлек изге, йомшак кеше ул Илсия, чынлап та. Без аны беренче тапшырда мин уйлыйм, күп халыкка ачып киттек дип. Безнең әби әйтәе, кызым, бәләкәй чактан ук өйрәтәе, кызым, син иң беренче кирдә ишекне тибеп үзең акырга башла. Дивана икән бу дисеннәр, лучше мискин икән дия күрмәсеннәр, ату башыңнан йөриләр дип. Көчле булып кылан яме кызым дия. Куркып торсыннар син. Менә шул тәрбия белән кирәксә дә, кирәкмәсә дә әйтеп йөргән булабыз. Он что делает? Давай. Не, я тогда смотри, вот так некрасиво будет, лучше так делай. И ты пойдешь. И ты такой, ой, и... Ага. Илсия, менә сәхнәгә карыйбыз, атказанмаган, әлбәттә күптән белдек инде бу елгы программаның исеме шундый икәнен. Ну, сиңа хас инде. Синнән моны көтәргә була. Үзең бер-ике сүз белән дәлилләп кит әле, ни өчен бундый исем уйлап таптың бу программага? Миңа шалтыраталар теге. Илсия, син алай менә мискиннәнмә инде, вакыты җиткәч бирерләр дип. Роза, мин колымны йөрәгемә куеп әйтәм, бу мискиннәнү түгел, бу горурлану. Мин атказанмаган. Дөнья йөзендә миндә генә бар андый исем. Атказанмаган. Халык бит, тамашачылар аны чынлап та уйлыйлар, теге менә буларның иҗатларын күргәннәр дә зурлап биргәннәр дип уйлыйлар. Сорап биргәннәрен белмиләр. Сорамаячакмын. Теге әйтәләр, менә дәлилләргә кирәк, күрсәтергә кирәк, исбатларга кирәк үзеңнең атказанган җырчы икәнен. Минем дәлил, менә 3000 тамашачы утыра, аларның берсе дә куып китергән түгел, минем дәлилләү, әйме. Миңа серванттагы ниндидер грамотага караганда тамашачылар 1000 тапкыр кыйбатрак, кыйммәтлерәк. Әгәр дә коллегалар алалганнар икән, мин алар өчен бик шат. Чын күңелдән әйтәм. Бәлки кемгәдер чынлап та кирәктер. Миңа кирәк түгел. Мин дөресен әйтәм, теге җырчы да түгел, әз генә җырчы, әз генә алып баручы, әз генә нәрсә шунда. Иң мөһиме, минем үземнең тамашачым бар.
шундый сине яраткан тамашачың бар Илсия. Һәм әлегә тиклем мин Instagram челтәрләреннән генә карап киләм. Бу елгы программаңны. Синең бомбический төркемең бар. Синең белән бер сугышта, бер дулкында андагы музыкантлар, ул музыкантларның нинди бию хәрәкәтләр ясаганы, менә шулай менә күзне ачасың да бер тыңдалмыйча карыйсы килә синең чыгышларыңа. Һәр берсе отборный сайлап алган. Кастинглар ясап сайлап алам мин аларны. Теге просто так кына селкенеп йөри торган бер кеше дә юк минем төркемдә. Бу минем өчен бик мөһим. Алар минем ярты күз карашыннан аңлап торалар. Чынлап та менә бер йодрык булып эшли торган. Без бер гаилә кебек йөрибез, күп кенә вакыт бит инде безнең гастрольләрдә үтә. Әллә нинди хәлләр була роза, мин яшермим. Кемдер ширләп китә, кемдер нәрсә, кәефе булмаган чаклар була, кемнеңдер проблемалары. Мин күрәм, и шуның кадәрле шатланам, җегетләр менә прямо йөгереп киләләр бер-берсенә ярдәм итәргә. Машина ватылган очракта менә сразу җыелалар бөтенесе, бер учка җыелалар. Мин шундый горурланам. Теге ниндидер туган көннәр була, кемнеңдер бебее туа, кемдер нәрсә, белмим, миңа һәр берсе аерым-аерым кадерле. Һәм беләсезме, менә мин бер генә кешедән дә синең төркемдәге кешеләр синең турыда менә шушындый начар фикер әйтте дигәннәрен ишеткәнем булмады. Бер кайчан да. Бу минем өчен бик мөһим. Кайсы сыйфатларына син аларның беренче чиратта игътибар итәсең сайлаганда үзеңнең төркемеңә? Эшлисе килү теләге. Кайбер кешеләрнең талантлары эчке ягында ята торган булаймы? Менә күрергә генә кирәк кешенең хыялын, сәхнәгә чыгу хыялын, эшләргә теләген күрергә кирәк тә, әкрен генә ачырга кирәк. Бар аларның араларында шундыйлар, теге менә уялып кына, булай иттереп кенә, давай дия. Әйдә дип мин ул үзе генә булмаганда, мәсәлән, бөтен төркемдә җыям да әйтәм. Алыгыз канат астына. Алыгыз бик өметле ул дип. Давай дип. Эшлисең бер 20-нче, 30-нчы концертка китә, малай теге ачылып. Ох, белсәң. Төркемгә килгәндә үк теге, я могу вот так сделать дигәннәрне мин сразу кирәкми. Кирәкми миңа андыйлар. Ул шуннан гайры китә алмаячак. Менә синдром вундеркинда диләр бит. Балалар күпмедер яшькә хәтлек бик каты көчле булалар, бик развитый булалар. Һәм шул вакытта аларның башларына шундый фикер килә, мин бөтенесеннән дә акыллы, миңа укырга кирәк түгел, мин болай да булдырам дип. Һәм менә шушы развитиедә халык кеше туктап кала. Калганнары узып китәләр бик күпкә. Менә ул менә шушы синдром булган талантлы яшьләрдән уже бер нәрсә дә чыгарып булмый. Кеше һәр вакытта да үзендә чыкынырга тиеш, нәрсәдер эзләргә тиеш, үзенең кимчелекләрен табырга тиеш һәм үсештә булырга тиеш. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез, хәерле кичләр. Бу инде безнең һәр вакыт елмаеп торган. Илсия Бәдретдинның үзенең сүзләре йомшак, аю димәле ул Илшат сине. Бу Илшат, аю баласы. Илшат, мин аны Илшат дияргә генә өйрәнгән, дуслар, фамилияң? Хисамутдинов. Илшат Хисамутдинов була безнең талантлы баянчы. Йөзеңә караганда кәефең шәп, син әзер. Отлично, Аллаһка шөкер. Без Аллаһка шөкер. Һәр вакыт яхшы кәеф белән чыгабыз сәхнәгә, Аллаһка шөкер. Хәлләр ничек? Әйбәтме? Кайларда Марьям син, кем белән йөрисең, кемне дә рубасың, әминне тешлесен. Мин Илсия хәзер синең камерага карап, үзеңнең 5 үзеңдә искитмәле яраткан яхшы сыйфатыңны һәм үзеңдә күрелмәгән, әле эшләргә кирәк дигән 5 сыйфатыңны санап китәсең килә. Мин үземдә яраткан сыйфатны әйтә алмыйм, кешеләр әйтсеннәр. Мин үземә бик таләпчән кеше. Менә юк, андый әйберне әйтә алмыйм. Хәтта мактаганны да яратмый ул дуслар. Кирәкми, яратмаган сыйфатлар. Бик кызу канлы кайбер вакытта. Мин үземне ашыйм. Мин теге кешеләргә бәрелә торган түгел, мин кешеләргә ниндидер сүз әйткәнче баштан дәлилләрлек әйберләр эзлим, бик каты уйлап, төптән кубарып, шулай иттереп кенә әйтергә мөмкин үземнең уйлаган нәйме. Но мин үземнең иштән ашыйм. Мин кызам, мине күпмедер дәрәҗәдә кальядан чыгара, уйлыйм, ниндидер теге гаделсезлек булганда үземне ашап бетерәм мин весь. Бу мин үземдә бик яратмыйм бу сыйфатны. Кызулык, үз-үзеңне ашау һәр вакыт тәнкыйтьләү дигән сүз бит инде бу. Тәнкыйтьләү. Икенчесе, мин һаман үземдә теге бер сыйфатны яратмыйм. Менә мәсәлән, әти-әнинең каберенә сирәк кайталар. Туган авылга сирәк кайтыла.
Бир яктан караганда мен нече миң километрлар йөрим бит инде, бит юлда, авыл безнең Казаннан 300 километр. Кайтта кил кебегейме? Юк, менә ярар 2 генә көн ялым бит инде дисең, анда да юлга чыкмыйм инде дисең дә, и шулай менә елга 2 генә тапкыр кайта алам мәсәлән. Ну, бу минем өчен начар әйбер һәм шушы сыйфатка кертә алам. Иң якын кешеләргә һәр көнне шалтыратмам. Бу минем тоже бик зур кимчелегем. Минем 2 апам бар, минем туганнарым бар, алар миңа үпкәлиләр. Илсия, син меңнәгән кешеләргә вакыт табасың, безгә вакыт тапмыйсың диләр. Һәм мин алар белән килешәм. Бу чынлап та шулай. Әлдә Худайның рәхмәте Instagram дигән әйбер килеп чыкты. Шуннан карап ятабыз диләр инде синең исән икәнлегеңне. Нәрсә әйтим икән тагын? Тагын 2 калды Илсия. Мин бик нык яратам кара кием. Миңа бик күп шелтәләр язалар, теге ямсыз, әз генә чәчкәләрәк әйберләр киенде, син бит хатын-кыз дип. Өзем менә белмим бит, кисәк кенә нәрсә дип әйтим икән тагын. Кара төс ярата. Ие. Ну, сезгә килешә әйтергә кирәк. Мин үзем дә кара төскә карашым аеруча бер төрле. Әмма ләкин сезгә килешә, шуны әйтергә кирәк. Может, тегесе дә килешәдер, киеп караган кеше юк. Ну, сез бит аралаштырасыз, сездә бит кара гына киемнәр түгел. Сирәк шул теге һаман берәйбер киеммә дигәнгә генә. Роза әйтә алмыйм. Минем һәр көнне тәмле әйбер пешерергә вакытым юк. Тоже кимчелек. Чөнки без авыл балалары безне шулай үстерделәр, теге әни кеше булай итәргә тиеш, булай итәргә тиеш. Мин ул яхшы әни ролендә сирәк-сирәк кенә кирип чыккалым мин үзе. Өйдә булганда. Булай мин кеше тотам махсус, чөнки минем Казанда улым. Ул инде зур әлбәттә, аларга 17 яшь була тиздән, ләкин барыбер да ират бала булгачтын кырыенда күз кылак булсын дип минем махсус карый торган кешем бар. Аны уйлап булдыру ул бит үзе бер хәстәрлекләү дигән сүз. Исия шушы заман. Бу бит мин аны бәлки ул минем яктан эгоистлыктыр да, чөнки ул минем иң беренче чиратта минем күңел тыныч булсын өчен кирәк. Мин булай да сәгать саен шалтыратам теге. Исәнме син, булаймы син, тигеләйме, кая бардыңмы, спортзалга бардыңмы, кайттыңмы? Алай да күңел тыныч түгел. Әмма дә ләкин син бит шушы гастрольләрең белән, эшең белән аның киләчәге турында кайгыртасың. Сүздә юк инде, минем үземә генә әйләнеп чыккан инде, кирәк түгел. Но бу минем төп бурычым, ул минем бердән бер улым. Ул шай мин кайтканча телевизор алдына тузанга язып куйган була, прикольно дип. Менә хәзер мин Нариман турында сөйләшеп китәс килгән әле. Ни хәлләрдә ул? Азакы синең интервьюларыңда мин беләм, аның хыялы киләчәктә режиссер булырга теләү, синеке аны теш врачы итү. Әлеге сөкендә ни хәлләрдә, нинди планнар белән яшәп ята? Нәк шул ситуация һаман. Мин аны үгетлим Казанда калырга, врач булып укырга, ул китәм ди режиссерга укырга, Петербургка китәм ди. Но шунарда тукталабыздыр инде, чөнки киләсе елга моның ЕГЭ уже 11 классны бетерә. Роза аны тыя торган түгел. Ул беренчедән ират бала, бик зур амбициялы ират бала һәм иҗат кешесе. Син үзеңнән дә чыгып беләсең бит инде бит. Разве безгә бер кырын сүз дәшергә ярый? Барыбер үзебезнекен итәбез ишенде. Мин аны 100% аңлыйм. Шулай булачак кеше булсын. Яраткан эше белән шөгыльләнсен. Миңа әйтәләр теге, син дөнья куасың, күпме булыр янда сәламәтлегең какшаган тигеләй булай. Роза, мин чынлап та яраткан эшем белән шөгыльләнәм. Мин берәр атна өйдә утырсам, сагынам мин. Мин тамашачыларны сагынам, мин группамны сагынам, үзелеп. Безнең общий чат бар. Мин иң беренче үзем язып куям, исәнмесез сез дип. Менә гастрольләрдән кайтканда мин язам. Иртәгә мин шундый торговый центрга барам, күземә күренмәгез, берегезне дә күрәсем килми, иртә аңладыгызмы дип. Шаярып язып куям да, 2 көннән язам, ничек хәлләрегез, куясыз дип. Менә шундый йолдызлар. Әле алдагы минутларда без Исияның тагы да сезгә бәлки яңалык булган матур сыйфатларын, якларын ачыкларбыз. Шуның өчен Туган тел телеканалы сертип кенә тапшыру белән дуслар, бергә булыгыз. Сагмысыз, хәерле кичләр. Сез буларны куяп киттегез, әле сатырга чыгасызмы? Булар гомумән нәрсәләр? Календарь. 2020 елга календарьлар. Чыккан кешеләргә бүләк бирәбез. Сезнең исемегез ничек була? Илфат. Сез нинди музыкаль коралында уйныйсыз? Мин Бикән. Гомумән кайчаннан бирле эшлисез Исия Бәдретдинов төркемендә? Менә беренче сезон. Ошыймысың? Аллага шөкер, ошыйнык ошый. Үкенмисезме? Юк. Усал түгелме ул? Юк, бик әйбәт кеше. Вообще мощный кеше. Ой, рәхмәт. Башына дуслар, без сезне озатабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә дә рәхмәт.
Безнең ике республиканың атказанмаган артисты каршыгызда басып тора балкып. Ничек кәефләр шыгыр алдыннан менә хәзер инде 1 минут калды. Концерт башланырга. Әзерлек көчле. Гомумән дулкынланасыңмы син? Әлбәттә. Нәрсә өчен борчыласың? Менә син менә концерт алдында гомумән иң борчыган мәсьәлә нәрсә? Нинди? Бик күп әйберләр. Беренчедән бу теге ширләү сәбәпле генә тавыш эчендә борчылам. Тамашачы төрле булырга мөмкин име? Теләсә нәрсә булырга мөмкин. Менә бер көнне утлар замыкать итте бик каты, трубалар бетеп төшә. Теләсә нәрсә булырга мөмкин. Ул бит 1000 кеше күз, 2000 күз алдына китер. Менә шул начаррак энергия булса халык арасында син аны тоясыңмы? Тоям. Авырмы? Моның белән менә ничек сиңа концертны дәвам иттерә кирәк? Моны тойган аркылы нәрсә эшлисең? Кайбер вакытта тоймаслык та түгел роза. Тамашачылар төрле була. Кайбер вакытта бик ямсыз запискаларда менгерәләр. Анда очракларда була. Нишлисең инде, кешеләр төрле булалар. Ширле бит инде ул. Мине шуның кадәрле яратмаган киенә минем концертка килеп утырып, иренмичә запискалар язып утыра икән, димәк ул. Ширле бит инде, ширле кеше белән булышып булмый. Ә менә үзеңнең дөрес фикер йөртеп, һәрвакыт туры сүзе булып йөргәнлегең сиңа тормышта кайбер сиңа кирәкле ишекләрне кирәк вакытта япканнары булдымы? Яба. Сүздә юк әйе. Син нинди нәтиҗәләр эшлисең шуннардан соң? Мин алардан гына халкымны үзгәртә алмыйм инде хәзер. Яба, чынлап, кайбер вакытта уйлыйсың, менә бу миңа кирәкле кеше бит инде, монарга әз генә елмайсаң, бар да яхшы булган булыр иде. Ләкин миңа аның фикере ошамый, мәсәлән, һәм мин аны әйтәм. Шушындый ышанычлы, тәвәккәл адымнарың белән син иҗатыңны дәвам итәргә сиңа нәрсә көч бирә? Нәрсә илһам бирә? Беренчедән, күпме генә банально булмасын, бу минем улым, минем кәсебем, бу минем эшем. Яраткан әйтеп киттең. Аннан соң кемгә җиңел инде хәзер, Роза? Сиңа җиңелмисең әллә? Менә бәләкәй балаңны калдырып килгәнсең бит әле, тапшыру төшерергә. Син бит инде менә тик торганнан Илсия Бәдердинованы күрәсең килгәнгә генә йөрмисең, шулай бит. Алай гына булган булса, без синең белән шалтыратышып торабыз. Булай да килгән булыр иде. Әйтергә кирәк, мин бик яратам шул үземнең эшемне Илсия. Менә. Артистлар энергиясе дип уйлам бит инде мин. Әйе, син беләсеңме, нормальный хатыннар балаларын күтәреп декретта утыралар бу вакытта. Юк, менә син йөрисең. Менә мин дә шундый. Син мине шуның өчен аңларга тиешсең. Но син мине теге бик яхшы яктан гына китереп куясың һәр вакытта да. Мин фәрештә түгел. Мин баштан ук әйтәм. Теге безнең тапшырулар төшергәндә гадәттә әйтелә торган сүзләр инде менә ул шундый инде, ул яхшы инде. Юк, мин андый түгел. Минем кимчелекләрем дә бик күп, минем гынахларым да бик күп. Нормальный кеше мин, барысы кебек тә. Шулай дуслар, концерт башланыр алдында минем үзем дә йөгерә кемгәдер килеп бәйләнәсе түгел инде, килеп тизрәк сорулар бирәсе килә, кәефләрен сорыйсы килә. Мин беләм, алар дулкыннанлар шундый мизгелләр. Әмма ләкин аның иң кызыгы шунда бит инде артист чыгыр алдыннан аның кәефләрен белүе. Менә бик үзенчәлекле кыз басып тора. Ул бөтенләй безнең халык кызы түгел. Добрый вечер. Здравствуйте. Зовут вас? Айсхана. Айсхан исемле бик матур кыз. Вы волнуетесь? У каждого человека, артиста, все равно должен присутствовать волнение. Я на самом деле тоже волнуюсь очень сильно. А что вы делаете, когда вы волнуетесь? Стараюсь вспоминать о хорошем. А вот сейчас вы стоите, и о чем вы думаете? Что вы вспоминаете? Я представляю их про свою родину, можно так сказать. Немножко, хоть какой-нибудь кусочек. Родина ваша Якутия, да? Да, я давно там не была, и все равно душа тянет к этому, и прям хочется оказаться туда. И тут народ сам создает такое условие, прям тут такая энергетика, прям воспринимает тебя прям с объятиями, когда выходишь. Менә нәрсә эшләргә кирәк икән, дуслар, туган җирләреңне искә алырга кирәк, сәхнәгә чыгырга. Берничә минут кала дулкынланганда без сезгә уңышлар телибез. Мы желаем вам удачи. Спасибо большое. Нормальный, просто. Дару эчмәгән бу. Буларга ярып, үзем дә чыгып китәм. Дуслар, хәзер мин буларга ярып, үзем дә сәхнәгә чыгып китәм. Дә шул хәтлек рәхәт алар белән чыгасы килә, бийсе килә, җырлыйсы килә. Бер өлеше бу якта, әле тагын тегендә икенче өлеше төркемнең. Шулай ук бийләр, дәртләре менә ташып тора инде. Нәрсә булалар сәхнәгә чыккач?
Иманым Камил аларның һәммәсе, һәрберсе бөтен күзәнәге белән бүгенге җыелган халыкка барлык яхшы энергиясын бүләк итәчәк. Дуслар, сер итеп кенә тапшыру Туган тел телеканалы Роза Хәйруллина. Әйе. Нәкъ сез бүген Исия Бадретдинованың концертына репортажны карап утырасыз, дусларым. Менә бу костюмнарны инде хәзер күпләр күргәч аңларлар. Бу әлбәттә аның быелгы хит җыры дисәм дә була мин. Юри генә җырына төшерелгән клипта һәм сәхнәдә ул җырны башкарганда кия торган костюмы. Сезне әле дуслар, бу Исияның шушы җыры башында гына күренә торган бик матур күренеш, ул клипта ул чагылмый, чөнки анда безнең бик күп санлы популяр артистларыбыз катнаша. Ә менә җыр барышында без сезгә барсын да бар серләрен дә ачып китербез. Яшибез әле, яшибез ямансызны бетере. Кара эшләр, көнчеләр явасыннар көре. Яшибез әле, яшибез яшны кебек яшнибез. Яшын ташыда ятылып, яши торган кешебез. Оларның бүгенге көндә нәрсә борчый, нәрсә аларга кирәк, нинди энергия кирәк, син шуны түгәр итеп, дөрес итеп, тәмин итеп, татлы итеп бирә беләсең. Шушыны эшләргә, шушыны булдырырга сиңа Ходай Тәгаләкәй меңләтә сәламәтлегеңә ныклык бирсен, көч бирсен, дәрт бирсен, куәт бирсен. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Рәхмәт Исия булганың өчен. Мең яшә, бәхетле бул. Яратабыз. Бик зур рәхмәт, Роз, рәхмәт. Биттеме? Молодец! Шу яктан аламын күзімнен, яқыдан бір шүбір күзімлі. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Менә бу үзенчәлекле тагы да үзе дә үзенчәлекле булган Исия Бадретдинова төркемендәге шушы кыз белән минем күптән аралашасым, танышасым килгән иде. Һәм безнең аралашу ул рус телендә булачак, чөнки ул Якутия кызы. Хәерле кичләр, Айсханы. Здравствуйте. Аңлый, дуслар, аңлый. Әз генә булса татар телен аңлый. Айсхана, как вы попали в группу Исии Бадретдиновой? Знаете, это произошло, не знаю, прям, как сказать, притяжение. Исия Откаровна, она меня сама как-то нашла, и я как-то вышла через нее. И она в один день мне позвонила, пригласила, сказала, давай встретимся. В том году у нее вышел клип, вот, про волков, сюжет. Вот. И тем более у меня есть данные, я могу изображать, ну, получается, изображать вой волка, вот. Поэтому мы с ней поговорили о сюжете. Потом она пригласила меня на свой концерт и сказала, посмотри, тебе подходит такая работа или же нет. Я пошла, и все уже, я после этого всегда с ней. Прям, я не знаю, она... Я не могу объяснить, как, но мы с ней немножко как бы даже схожи. То, что мы говорим, например, думаем, ну, это насчет этники, а не про другое. Вот. Вот опиши нам, как ты чувствуешь Исию, какая она для тебя? И вообще, какой она человек? С твоей точки зрения. С моей точки зрения, Исия Откаровна, она очень чувствительная, очень эмоциональная, она открытая, она... прям со всеми хорошо общается, она прям находит общий язык со всеми. И даже когда я с ней познакомилась, у меня не было такого страха, то что я сижу и разговариваю, получается,
с такой личностью. Это было как друзья разговаривают друг с другом, и было у меня такое ощущение. Поэтому у меня не всегда так выходит с другими людьми общаться. Я сначала смотрю на людей, с ними можно разговаривать, не можно, какие они люди, можно подойти к нему, общаться или же нет. Вот. А с ней мы сразу с полуслова добавляли друг друга, разговаривали очень долго. И вот поэтому я бы хотела сказать то, что она очень общительная, очень талантливая, своеобразная. Достар, менә шулай бик үкшә киеп, йөгереп, әзрәк кенә аяклар арып китте дә, Илсөяның менә шушында фирменный өйдә киеп йөри торган, гримеркада киеп йөри торган тапочкаларын табып алдым да, әле менә аның җырлаганнан рәхәтләнеп, дәртләнеп биеп торам. Аның аяк киеме аркылы миңа аның әзрәк кенә теге уңышлы энергиясе керсен, тулылансын дип шунда басып торам инде Достар үземчә. Сезгә беләсезме, эксклюзив кадрлар күрсәтүне дәвам итәбез. Менә карагыз, ул нинди ханым. Менә ул тапочкада басып тора. Теге 20-15 сантиметр үкшәле туфлиләрен салган килеш сезгә шын Исия Бадретдинованы күрсәтәбез, дуслар. Мин бу тапочкаларны киеп бип талдым әле, Исия. Метр 57 рост. Метр 57. Яра, буйны без ошаклап киттек, Исия. Сезгә үткән елларда тапшыру эшләгәндә сезнең фигурага бик басым ясаганык, без веска һәм сез әйткәнегез, минем тулыланасым килә дип. Мен тулыландым. Ничә килограмм әйдә ашык безнең бүгін бөтен бер сер дә юк бит. 60. 60-5, 60-6, менә шул тирәдә или 60 ашауга карап. Бу үзегез теләгән весме? Үзем теләгән весае. Артасыгыз да килми, кәмесегез дә килми. Шушылай тора алсам бик әйбәт булыр иде. Что-то күбрәк ашала да, артыбрак та китә. Кайбер вакыттан нарсын утырырга тырышам кирдән. Диетларга. Юк, әзгенә шунда теге бик майлай бер ашамасам, момент кайтам мин үзе. Диетада утырганым юк гомеремдә дә. Теге мине ашатмасаң, әзгенә ит бирмичә торсаң, ит бәрәңге ипи булмаса, мин псих. Псих. Гомумән, менә үзегез генә калырга яратасызмы? Тынычлык. Нинди хисләр кичерәсез? Хыялланасызмы? Нәтиҗәләр ясыйсызмы үткәннәргә? Нәтиҗәләр ясыйм. Утырам, минем малай да ияләшеп бетте инанырга. Сен кайтып төшкәчтән хәбәр итерсең әле яме дип көлә ул миннән. Бер нуктага карыйм да мин, исә китте. Информация бик күп, роза, мин чынлап әйтәм. Бик күп, ул 180 концерт, анардан тыш яңадан менә интервьюлар була, тапшырулар, ниндидер җыелма концертлар була. Мин бит әле аның өстенә әни дә яңадан әйме, минем өем бар, яңа программа эшлисем бар, башкасы туганнарым, дусларым дигәндәй. Менә бөтен информация бер юлы өелә дә. И все, менә үзең генә калмыйча рәткә китереп булмый, полкларга салырга кирәк бөтенесендә. Көненә мин яшермим. Көненә бер 30лап кешедән килергә мөмкин видео поздравление җибәрегез әле туганнарга. Менә минем малаемның туган көне, минем әниемнең туган көне. Роза, мин өлгерә алмыйм. Миңа бөтен эшемне ташлап, шуның белән генә шөгыльләнеп утырырга кирәк. Я булмаса анда теге менә былай итегез әле, шуның белән сөйләшегез әле, былай минем малаемны укырга кертергә кирәк. Менә минем малаема ярдәм итәргә кирәк. Анда бысы ул бик күп, ул шуның хәтле күп. Итәсе килә. Не могу, мин теге кешегә юк дип әйтеп тә булмый, чөнки бөтенесенә ярдәм итәсе дә килгән кебек. Но ул невозможно. И аннары үпкәлиләр миңа язалар. Кеше булдыгыз, авырмынысың, сезгә баскан урыннан 1 минутлык видео җибәрергә башкасы. Ул алай гына түгел. Аның өчен, мәсәлән, нормальный фон булырга тиеш, нормальный ут төшергә тиеш. Аның өчен кемдер сиңа видео экранканы тотып торырга тиеш. Аның өчен син әзме күпме бизәгән булырга тиеш, сүзләреңне тупларга тиеш һәм зинһар гафу итегез, ямыгыз. Мин чынлап менә чын күңелдән әйтәм, ул миңа гына түгел, ул бик күп артистларга кагыла торган әйбер, чөнки без җыелганда бу хакта сөйләшәбез. Невозможно. Котлыйсы килмәгәнгә күрә түгел.
işleri taşlap şu konser üstüne geldik bugün. Şu tün üstüne geldik. Elbette konser gider bir hisse okutmayız. Sen konser ilk gitmeli. Güldürdüler elsine bizi, ilattılar, yellettiler, kıvandırdılar, şatlandırdılar. Снапта не женщина, космос. Хаста тапкиля была дорога. Честно говоря, я просто в шоке. Я первый раз на концерте у Люсии Батридиновой. Мне все очень сильно нравится. Ну, я просто в шоке. В шоке от прекрасных эмоций. Конечно. Но она сама красотка, а поет вообще бомба. Менә шулай, дуслар. Кыскача һәм барсы да аңлаешлы. Рәхмәт сезгә. Спасибо. Эмоции самые-самые положительные. Я даже не ожидала, что настолько будет душевно. Аж до слез. Очень понравился концерт. Очень. Люсияны яратабыз. Шуның өчен киләбез инде елда менә. Бик матур. Ошый безгә. Шул хәтле шай концертлары нык истәлекле, кешелекле. Менә безгә как-то необычный менә концерт, действительно нык шай. Үзе матур, үзе шибәр, үзе моңны. Аны дискәре потому что дөрес җырлар җырлый ул. Теге сатылган артист түгел. Пусть к нам почаще приезжает. Мы очень рады, что есть у нас такая заводная и такая, как сказать, не с той планеты, пусть она будет, и мы тоже не с той планеты. Мы очень рады, что такой человек существует на нашей планете, и коллектив ее молодой, и такие ребята заводные. Мы очень, да, мы прямо балдеем. Супер! Люсия Батридинова турында әйтеп китәсем килә, ул бик шын күңелле кеше. Без аңа карап дәртләнеп яшибез, аңардан үрнәк алабыз. Тоже җырлары бик матур, бик жизненный. Шын күңелдән йырлый ул. Җырлары бик иштәлекле, матур, үзе матур, тавышы матур, бик яратып тыңлыйбыз аны. Аңа уңышлар, дальше успехов. Шул аның беләгенә бетмәсен, беренче генә концерты гына безгә күрергә язмасын, тагы да күп итеп бергә яничә еллар бергә матур итеп шулай яшәргә язсын. Дуслар, без тагын зур теләк белән Илсиянны керәбез һәм инде күрәбез әлеге образна Юрий генәгә җыена Илсия ниһаять. Мин уйлыйм, бүгенге тамашачыларның иң яраткан җыры, синең һәрбер җырың мәгънәле яраткан. Әмма ләкин бу Юрий генә быелгы сезонның хит җыры дип үзең әйтәләсең Илсия. Шулайрак булып чыкты, бер уйламаган җирдә. Хәзер сөйләп китерә әле үзе ул тарихын. Минем үземә дә бик кызыклы, гомумән режиссурасы бу клипның бик көчле. Кемнең идеясы булды? Шушындый матур, иштәлекле Режиссурасы юк. Утырдым да, уйладым да. Коллегалар мен әйтәм, читкә какмаслар дидем, тыңнарлар әле дидем дә. Бик арзанга гына төште, бик матур гына килеп чыкты. Менә әйтәле Илсия, шунапта бу артистларның барысын да җыеп, аларга бит әле әйтергә кирәк. Алар онытырга мөмкин. Күпме вакыт китте шу клипны эшләргә? Бер ай чамасы. Кайберләрендә, күбесендә хәтта төшергәндә мин үзем гастрольләрдә идем. Салкын берсендә гастрольдә йоклап ятам, иртә Ләйсән Гимаева шалтырата, син каясың ди. Әйтәм, йоклыйм. Ничегендә йоклыйсам, мин 3 баламны уятып, салкынмын да сиңа клип төшереп бирим ди. Мин онытканмын аларны төшергәннәрен ул көндә. Әй ятам балай, күп очрак булды. Все, киттем мин, чыгам. Все, киттек, озатабыз Илсия. Дуслар, Илсиянең әлбәттә рөхсәте белән аның шәпәсенә киеп карап булдым әле. Шул хәтлек аяк акыллы, шул хәтлек зира фикерле үткен фәһемле. Илсияның шул акыллылыгы миңа таланты әзрәк күчмәс микән дигән теләктәйин, дусларым.
Гомумән мин уйлыйм, Илсия Бадретдинова бер дигән итеп берәр уникаль тапшыру алып бара алыр ул. Аның фикерләре, аның тормышка булган карашы белән дуслар. Сез минем белән килешәсезме? Илсия, менә шундый сорау бирәсе килә. Йөзеңә караганда күренеп тора бәхетлесең, ә ичке дөньяң белән гомумән син бүгенге көндә үзеңне бәхетле кеше дип шутлыйсыңмы? Бәхетле кеше дип шутлыйм. Бәхет ул бәхетсезлекнең булмавы. Айрым әйтә торган кайгыларым юк, Аллага шөкер. Мин барысыннан да канәгать, димәк бәхетле. Бәхетле булыр өчен кешегә нәрсә эшләргә кирәк? Менә син нинди киңәшләр бирер кешеләргә? Бәхетле булыр өчен кеше үз-үзе белән гармониядә булырга тиеш, беренчедән. Һәм икенчедән, безне шулай иттереп үстерделәр. Бөтен кешеләрнең дә төрле гаиләдә үскәнен, төрле менталитетта булуын, төрле кагыйдәләр белән тәрбияләнүен һәм аның фикере синең фикерең белән тәңгәл килмәскә дә мөмкин икәнен аңлаган көнне син бәхетле булачаксың дип үстерә иде безне әтиләр, әниләр. Һәрбер кеше төрле һәм менә шулай булган. Ишәтәсең инде хәзер. Анарга карап кына тормыш туктамый бит. Аның өчен борчылырга кирәкми дип үстерделәр безне. Алайда бүгенге көндә сине борчыган хисләр бармы? Бер проблемаларың бармы менә борчыган? Бар инде, төрле. Без теге шоу бизнес тирәсендә йөргән кешеләрдә бигрәк тә теге каты бәрелгән кешеләр дә була, гайбәт йөрткән кешеләр. Аның турында сөйлисе дә килми роза. Без чыныгып биттек буга инде хәзер. Билләһи дип әйтәм, ул теге яла ягулар, пычрак атулар һәм башкасы күбесенчә игътибар итмәскә тырышам. Кайберләре йөрәккә бәрә, сүз дә юк. Акырып елаган вакытларда була, бик уйланып йөргән вакытларда. Күзима бездә көчнечә без алга атлыйбыз. Бәхетле булсыннар, яме? Шулай дип әйтә дә ул, үзе ваннасына кереп, тастымалын теш арасына кыстырып елый. Була. Бу синең турында бер фактларның берсе бит инде. Бүтәннәр ишетмәсеннәр дип. Һәм тагы да бер кызыклы факт, әйдәле әзрәк теге елмаюларга, көлүләргә күчеп китсәк, гомерең буена бала чактан ук сыер көтүе көткәнсең һәм син бүгенге көнгә тиклем сөтле чәй яратмыйсың. Юк. Минем гомеремдә дә сөтле чәй һәм шикәрле чәй эчкәнем юк. Минем гомумән шикәрле кофе һәм гомумән торт, нәрсә, андый әйберләр ашаганым юк. Юк, ашап караганым бар, но минем организм кабул итми андый әйберне. Нишләптер? Ой, мин вообще авыл сөтен яратмыйм. Сыйрын да яратмыйм. Мен бүтән яшьлегем сыйыр койрыгына тотынып үтте, яратмыйм. Икенче яктан карасам, шәйләгән саен гайбәт, гынахларымда юыла син барганда. Син маңа карашың ничек? Бүгенге көндә син дин белән нинди бәйләнештә? Аллаһ Тәгаләнең барлыгына ышанам. Һәм ниндидер теге посредниклар аша анарга мөрәҗәгать итәсем килми, мин аның баласы. Әгәр дә ул теләмәгән булса, мин бу дөнья йөзендә булмаган булыр идем, шуның өчен мин турыдан-туры мөрәҗәгать итәм анарга. Теге күп кенә дин әһелләре белән килешмим. Дингә кирип чыгып йөргәннәрне аңламыйм, турыга әйтәм. Анда теге кемгәдер акыл өйрәтеп, шул ук вакытта урлап, хыянат итеп, алдашып һәм башкасы ниндидер зур-зур гынахлар эшләп, елына бер тапкыр иң симез сарыкны суеп, курбан чалдырып, гынахларым юылды дип уйлаган кешеләрне кабул итеп бетерә алмыйм. Дингә я кирергә кирәк, я түзергә кирәк кирмичә генә, кирип чыгып йөри торган әйбер түгел. Мин ачыктан-ачык әйтәм, мин намаз укымыйм. Ләкин мин кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышам. Мин ул вакытта бер вакытта да Инстаграмга да куйганым юк, контактка да кешегә дә сөйләгәнем юк. Минем әйткән сүзем бар. Ходай Тәгалә белән мин әйтәм, бир миңа шундый мөмкинчелек, акча эшләрлек, исәнлек бир һәм мөмкинчелек бир. Һәм мин эшләгәнемнең күп кенә өлешен кешеләргә таратачакмын дип. Без аның белән договорились. Кирәкми куркам тапсам калат, югалырсың кебек. Югалырсың кебек. Илсия, хәзер үзеңнең тамашачыларыңа, сине ихлас күңелдән яратып килгән тамашачыларыңа синең нәрсә әйтәсең килә? Хөрмәтле тамашачылар. Мине генә теге яратып дип алай дип әйтә алмыйм. Гомумән татар концертларына, башкорт концертларына йөри торган безнең
яраткан тамашачылар. Тормыш шундай матур. Просто рәхәт иттереп яшәргә генә кирәк. Җырлашып, бер-береңә ялаякмыйча гына яндырып, башкаларга үрнәк булырдай иттереп. Бүтән теләгем шул, сәламәт булыгыз. И концертларда очрашырга насыйп булсын, ямыгыз, акчагыз күп булсын. Эксклюзив Илсия Бадретдиновна, эксклюзив уникаль теләкләре булды бу дусларым. Рәхмәт. Рәхмәт Илсия, вообще. Класс, супер. Дуслар, концерт тамам. Һәм инде Илсия Бадретдинова төркеменең менә шушы берсеннән-берсе мега талантлы, берсеннән-берсе мега дәртле музыкантларын, биючеләрен мин менә шунда тизеп бастыру бәхетенә ирештем. Менә карагыз алар, берсеннән-берсе шундай күренеп тора, үзегез күрәсез дуслар, әле энергиялары көчләре күп, тагы да шаяраслары килә, тагы да бер-ике концерт куйра көч бар дия, шулай бит. Конечно, әле бер 5 концерт куябыз, Алла теләсә. Порвем. Ике көн ятабыз. Егетләр, әйдәгез әле. Илсия Яткар кызы әле киенә, өстенә алыша, һәм монда чыгаймы? Әйдәгез әле, без аның турында серләшеп алыйк әле. Менә бер-ике сүз белән әйтеп китегез әле, нинди җитәкче ул сезнең өчен? Какая она для вас руководительница? Офигенная просто, сүз юк. Бомбезная. Чудо-женщина. Көсле. Бик көчле. Круто. Здорово все делает. Чатнап торган татар кызы. Дуслар, менә бездә генә эксклюзив кадрлар. Илсия Бадретдинова шәхсән үзенең һаманның шушындай супер төркеменең энергиясын сезгә экраннар аша булса да биргәнбездер дигән ышанычта каласым килә, дуслар. Монда бик рәхәт, монда кайтасы да килми, тапшыруны тамамлыйсы килми, дуслар. Әмма дә ләкин кызганыч, бүгенгә әсер итеп кенә тапшыру шушы позитив тулкыннарда үзенең эшен тамамлый, дусларым. Һәрвакыт күңелләрегездә изге уйлар булсын, изге теләкләр булсын. Дөресен әйтергә курыкмагыз. Менә бүген концертта мин уйлыйм, бу репортажда сез күпләрегез бәлки икенчерәк төрле уйлый башлагандыр, нинди нәтиҗәләр ясагандыр. Дөресен әйтеп, бары тик үзегез теләгән уңышларга ирешеп, кыю булып, тәвәккәл булып, әлбәттә мәхәббәттә яшәгез, дусларым. Киләсе матур күңелле, шатлыклы очрашуларыма тиклем Роза Хәйруллина сер итеп кенә тапшыруы сезнең белән сау булаша.